Бүтін дүния Татар Конгрессінің Milli Шура рәисе жетекшілігінде келген Татарстан делегациясы ифтар вакыты жеткенче Ульян шәһәренең татарлар күпләп яши торган Ленин районындагы ислам мәдәни мәгърифәт үзәгендә булып, анда узган елган ачылган балалар бакчасы, укыту үзәге эшчәнлеге белән таныштылар. Үзәккә сабыйлар өчен китаплар, өстәл уеннары тапшырдылар. Дәүләт советы депутаты Камил Нугаев Сальсабил үзәгенә Болгардагы мәчет макетын бүләк итте. Моннан берничә ел элек өлкә губернатор карары белән мәчет янәшәсендә еллар буе хуҗасыз торган 2 катлы таш бина Сембер татарларына бирелгән иде. Мөфтият биредә Ислам мәдәнияте музее һәм шәхси дәүләти мәктәп ачарга ниятли. Хәзер биредә эшмәкәрләр ярдәм белән зур төзекләндерү эшләре бара. Кунаклар шәһәрнең бер гасырдан артык тарихы булган, әле яңа гына төзекләндерелгән мәчетен дә карап чыктылар. Мәчет имамы өлкән мөфтиенең яшьләр белән эшләү буенча урынбасары Рәсүл хәзрәт Фәтхулов игъбадәтханә тарихы, аның имамнары хакында сөйләде. Кунакларның чираттагы очрашуы спорт аренасында дәвам итте. Тагын берничә минуттан биредә өлкә губернаторы Алексей Русских һәм илебезнең 18 төбәгеннән килгән кунаклар катнашында ифтар башланачак. Спорт сараендагы быелгы ифтарга 5000 кеше чакырылган, күпчелеге өлкә районнарыннан. Через мечети, через имамов распространяем пригласительные билеты. Прихожане приходят, даже те, кто не ходит в мечети, бывает тоже, и у них лишний повод заглянуть в мечеть, тоже неплохо. То есть нам очень помогает Ордум. Һәр елдагыча быел да изге аш мәҗлесенә тирә күрше төбәкләрдән дә байтак кунаклар чакырылды. Аларның әйтүенә караганда, мондагы кызыклы тәҗрибәне өйрәнү өчен килгәннәр. Многому мы Без монда күп нәрсәгә өйрәнеп китәбез. Шул чаклы яхшы, югары дәрәҗәдә оештырылган. Үзебездә дә уздырырга ният бар. Үзебездә әлдә мондый зур ифтарларны без нитәлмибез, как бы теге. Нитә вот сездән пример алып Алла кушсан айрны теге. Без дә шул нәрсәләргә нитәлбез иншалла. Бик күркәм узды, бик бәрәкәтле булды, кеше күп булды. Вагас тыңладык, бик зур впечатление калды бездә. Бик рәхмәт. Ифтар бик ошады, альхамдулилlah. Күренеп тора, монда бик күп күч салынган. Бик зур рәхмәт оештырган кешеләргә, альхамдулилlah. Ифтарга килүчеләрне шәһәребезнең Биләр мәдрәсәсендә укучы 7-8 яшьлек Коръән хафиз шәкертләр дә, ягъни Коръән китабын тулысы белән яттан сөйләүчеләр изге сүрәләр укып таң калдырдылар. Авыз ачыр вакыт җиткәнче, мәҗлеснең мәртәбәле кунаклары Семберләрне изге Рамазан ае белән котлады. Без үзебезнең Ульяновск өлкәсендә һәрчак мондый матур башлангычларны хуплаячакбыз. Хәзерге чорда безгә тагын да ныграк берләшергә һәм бердәм булырга кирәк. Бу чара шуның ачык мисалы. Татар дигәндә без һәр вакытта да рәхмәтле булабыз үзебезнең әни-әбиләргә. Чөнки милләтне җәмәгать ул әниләр һәм әбиләр тәрбияли. Әгәр дә гаиләдә иң беренче булып никах ясагандамы, балалар тугандамы, итүләр булганда, әгәр дә әниләр, әбиләр, әти бабайлар безне татар итеп яратып бу дөньяга тудырганнар икән, һәм үзләренең белемнәрен, мәхәббәтләрен һәм киләчәкләрен безне кулга тапшыралар икән, Milli Шура рәисе Ульяновск өлкәсенең татар иҗтимагый тормышында һәм иганәчелектә зур эшчәнлек алып баручы эшмәкәрләргә Конгрессның бүләкләрен тапшырды. Татарстан рәисе каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе рәисе Марат Әхмәтовның котлавын Дәүләт советы депутаты Камил Нугаев җиткерде. Һәм шәһәребезнең тарихи мәчетенә һәм ислам мәдәни мәгърифәт үзәгенә интерактив такталар алу өчен 200 мең сумлык сертификатлар тапшырды. Без гурурланабыз, әйтәм, һәрбер өлкәдә мондый эшләнми. Sizga mallar җегетләр бик зур рәхмәт шушында ифтар иткәнчә. Авыз ачар алдыннан өлкә мөфти Илдар хәзрәт Сафиуллин Семберләргә мөрәҗәгать итеп, үзара бердәмлеккә һәм милләтара татулыкка чакырды. Киләчәктә дә бергә-бердәм шул Рамазан шәрифләребезне үтәргә Аллаһ насип итсен барчабызга. Саулык, сәламәтлек бирсен, көч-куәт бирсен. Бөтен мәрхүмнәребез шат булсын туганнар. Барлык котлаулардан, бүләкләр тапшырылганнан соң ифтарга җыелган 5000гә якын халык күмәк намазга басты. Намаздан соң ифтарга килүчеләр һәрберсе зәмзәм суы белән авыз итеп, волонтерлар әзерләгән мәҗлес урыннарына юл алды. Ульяновскдан Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, татарлар.